Сұрау, мен ең бірінші қызықтырып тұрған сұрау, міне Нигерия командасы кім шығыс жасайшық, һәм аларны мындай алып келу бик ауыр болмады ма? Ну, Нигерия командасын алып келу, ол ішлер үшін біздің халықара федерация жауаплы. Біздің бетінде орық комитеті ішті шундай тәртіпте Татарстан үзестен алды көрәшчеләрне ашату, тұруны, ұйыштыру, ярышларны ұйыштыруны, халықара федерациясы ұйыштырды командаларны, делегацияларны кетіруді. Шуның үшін біз бик шат, шушының қатылы команда келіп, біздің ярышта қатнашу, біздің үшін зор шатлық, түлет үшін особенно. Шойда Нигериядан міне неше күрәшчі келді? Нигериядан мен білгенше бір күрәшчі деймін. Бір күрәшчі. Танышы сұрау, міне бұл ярышлар біраз сәйірдеме менде мен, әйме? Якшәмбе башланып, дүшәмбе бітеді. Міне бұл тамашашылардың жиі мәселесінде ауырлыққа тудырмайды ма? Һәм не үшін бұлай? Біздің ол мәжбүри халда келіп шықты. Біздің һәр елны үтә торган турнирыбыз бар. Шамил Садариев турниры, халыкара турнир ул. Ул ярышка да безнең килделәр бүтән илләрдән көрәшчеләр. Шул сәбәпле без Түбән Камада ярышны үткәргәннән соң алар монда Теләчегә килеп дәвам иттеләр, бу ярышларда да катнашалар инде. Шуның өчен безгә икесен бергә кушкачтан барыбер сыйып бетереп булмый. Бусын диге Шимбә ял көненә куйган булсак, Түбән Камада бүтәнчәрәк килеп чыга иде. Шуның өчен шулай уңай дип таптык. Моңа кадәр мондый зур ярышларның менә бу район җирләрендә инде күбрәк бит без өлкә үзәкләрендә башкаларда узырабыз, һәм район үзәкләрендә авылда узганы бар инде бу ярышлар. Юк. Бу беренче тапкыр. Бу беренче Ничек нашым бу бик риск булмады мен дөрес әйткәндә сезгә риск булмады. Риск бар инде, риск бар. Кемдер килмичә дә калды бу ярышларга. Мен уйлыйм, алдагы көндә бу ярышларның үтүен телевидениедан, интернеттан, видеолардан күргәч, икенче юлы без Татарстанда райцентрда оештырган халыкара ярышларга күп халык җыелыр дип уйлыйм. Менә ничек халыкара федерация вәкилләре инде бер белмәгән Теләчедә шул зур ярышны уздыруны хаплай алдылар. Сер булмаса. Безнең Татарстанның дәрәҗәсе аның Россиядә спорт үзәге булуы безгә булышты шушы ярышны Теләчегә кертергә. Нинди өметләр белән менә башлап җибәрәсезләр ярышны? Беренчедән мин инде Россиянең Билбау көрәш федерациясының президенты буларак иң зур теләк минем бу көрәштә гаделлек булырга тиеш. Гаделлек булганда гына Россиянең бөтен үзәкләрендә көрәш үсәчәк. Үзем татар кешесе буларак, Татарстан кешесе буларак безнең егетләргә җиңү телим инде. Ничә авырлык үлчәве белән ничә спортчы булды? Безнең 27 авырлыкта егетләр, кызлар көрәшәчәкләр.